1921 елдың 6 июнендә Башкортстан башкарма үзәк комитеты рәисе Шәһит Худайбирдин мөһим документка кул куя. Уга ярашлы башкорт автономиясының дәүләт теле итеп рус теленә бер рәттән башкорт теле таныла. Шулай итеп, туган телебезнең рәсми рәвештә кулланыла башлауына 100 ел. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова, программаның кунагы филология фәннәре докторы профессор Фирдәүс Хисамидинова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Фирдәүс Хисамидинова, шулай итеп 100 ел элек башкорт теленең дәүләт теле буларак кулланыла башлавы ул башкорт әдәби теленең нигезләре һалынуга ла юл аса, шулай бит. Яңа әдәби телең. Яңа әдәби телең. Чөнки әйтәйек, революцияга тиклем шулык буат башында безнең әдәби телебез булган. Элек борын-борындан. Әмма ул менә ошо иске төркигә нигезләнгән әдәби тел. Шуга әдәби телдең теге менә шул вакытта гына барлыкка килгән 21 ел гына дип һөйләүчеләр менән мин риза түгелмен. Чөнки ул борын элекке әдәби телебез бит. Һәм менә яңа әдәби тел дип һөйләргә кирәк. Һәм бына ошо урында могаенда башкорт әдәби теленең нинди шартларда кабул ителүен искә төшерергә кирәк. Яңлышмаһам, ул 1924 елларда була. Әле уга тиклемдә. Юк, уга тиклем. Менә ошо дәүләт теле, башкорт телен дәүләт теле дип кабул ителгәс, әлбәттә эш башлана. Шул вакытта 22 елда тағы бик мөһим документ, ана шул кайһы диалекты, кайһы үзенчәлекләрне алырга тигән комиссия төзелә. Ана шуны эзләнүләр һәм әйтәйек экспедицияга сыгалар. Был үзенә күрә безнең башкорт телендә бит менә бүген 3 диалект, шулай бит инде. Ягъни без яхшы күрә алабыз, бүләбез. Һөйләштәр күп. Шуга инде әдәби тел бит инде милләтте ана шул бөттә тәэмин итер өчен ул бер булырга тиеш. Бер әдәби тел. Шуның өчен хәзер кайһы диалекттан нимә алырга, кайһы һөйләшкә нигезләнергә. Менә ошо тирәлә һөйләшүләр, бәхәсләр бик күп була. Әйткәндәй, моны әйтеп үттем бит инде. Без хәзер асык күз аллайбыз. Башкорт теленең үз диалекты бар дип. Моны күз алдына китерергә кирәк. 20 ел граждандар һугышы яңа гына тамамланган, аслык кисергән Башкортстан һәм унда әлбәттә нинди диалектлар, нинди һөйләштәргә бүленеш дигән анык кына картина булмаган. Әлбәттә. Ну шул ук вакытта нимәне әйтергә кирәк? Теге әлбәттә безнең халкыбызның теге төрле һөйләштәр, диалектлар менә булһа ла, ягъни төрлесе, һәркем төрлесе һөйләшһә, мин әйтергә теләйм, дөйем барыбер башкорт теле формалашкан. Без бер-беребезне бит аңлайбыз. Шул ук 20 елларда ла бер-берен аңлагандар улар. Шул ук әйтәйек, теге революцияга тиклем булган 18-19 елларда бер-берен аңлау булмага, бөтә ана шул восстаниялар ансы күтәрде. Ете бердәмлеге ничек булыр? Шуга мин әйтергә теләйм, дөйем башкорт теле формалашкан булган. Инде ана шул нигезгә алып дөйем башкорт телен, шулай ук әйтәйек, ялеп итеп диалект материалдарын, ялеп итеп шулай ук әйтәйек, теге язма кумарткаларыбызның телен, фольклор телен, менә теге 3 диалект кала, әйтәйек, бөтә 20ләп һөйләш бит инде. Шуларның бөтәһенә лә якын була торган әдәби тел формалаштырырга кирәк булган. Һәм бәхәсләр бына был елларда бик зур гына була. Куакансылар, юрматыслар без беләбез. Һәм бу нимәгә бәйле ошо ике караш? Әлбәттә, менә теге башкорт теленең үзенчәлекләре, улар башкорт ырулары менән бәйле. Менә әгәр дә халык булып формалашканда, менә башкортлар бит. Башкорттың составында менә Раил Гумерч Кузиев 40лап ыру кабилә бар ди, 40лап. Һәм аны шул 40лап ыру кабиләнең үзенең бит инде теле булган. Адагылар бер-бере аралашып, бер-бере менән берләшеп, кайдалыр теге икенчесе бер ыруга барып күсеп, башкаһынан килеп кушылып. Шулай бит. Менә мәсәлән алып карасак, Тавын, Кыпсак дигән кабиләләр, улар Казакта ла мәсәлән бар, шулай бит инде. Һәм Мөркет ыру. Уның кеүектәр күп. Менә ошоларны исәпкә алһаң, әлбәттә шул тел үзенчәлекләре ыру кабилә теле менән бәйле. Һәм әйтәйек, шул ук теге әйтәйек инде юрматы башкортларны алып карак. Улар әлбәттә үзләренең теленең үзенчәлекләрен индергә теләгән иде бит. Куакан тирәһе, куакансылар диләр. Улар
көнсыгыш башкортлары. Улар үзләренең тел үзенчәлекләрен тәкъдим иткәннәр. Ягъни көрәш ул әлбәттә һәркемнең үзенең телен ничектер ана шунда индерергә һәм ниндәйдер үзенчәлекләрне күбрәк, дөемрәк дип санагандар. Шуга ул бәхәс булган. Ул табигый. Был бәхәстәр ул бары тик башкорт теленең әдәби тел дип кабул итү нормаһына гына хасмы, әллә башка телдәрдә лә бармы? Юк, ул бәхәстәр бөтә телдәрдә. Мәсәлән, шул урыс телен алып карайык. Уларның да теге төньякта бит инде улар окыт дип һөйләйдәр. Менә хатта якын безгә Пермь, Свердловск тирәһенә, Екатеринбург тирәһенә барһаң да окыт дип һөйләшәләр. Улар шул тирәгә. Менә безнең үзебезнең дә Башкортстан территориясында яшәгән урысларның һөйләштәре төрле бит инде булган. Авылдарда улар яшәгән заманда инде. Мәсәлән, Архангель районындагы Едем әбиләренең һөйләше үзенә күрә башлай. Әйе. Һәм шулык әйтәйек, алып караек Дыуан районы урыс әбиләренең ниндәй колоритлы тел. Менә ошолай итеп, ул һәрбер халыкның теле тирәһендә ана шул бәхәстәр булган. Һәм шул бәхәстәр аркаһында, мәсәлән, алып карасак мордва теле. Мордвалар эрзә дигән халык һәм мохшалар. Һәм уларның әлбәттә ана шул ике телнең кайһын алу турасында бәхәс барып, артабан улар хатта ике диалектка нигезләнеп, ике әдәби тел булдырып куйганнар бит инде. Әйтәйек, әгәр дә без шул үзебезнең күрше, мәсәлән, татарларда алсак, уларның мәсәлән Мишәр диалекты менән теге татар теленең үзенең теге саф татар дип әйтәйек инде, диалекты әлбәттә аерыла. Һәм уларның арасында ла бәхәс булган. Һәм әйтәйек, менә Алтай һуңгы гына 80нче елларда гына ошо бәхәс дәвам итеп, Алтайдар элек бер әдәби тел ине. Улар берничә әдәби тел булдырып, бүген уларның хәле бик мөшкилләнде. Теге бәләкәй әдәби телләр улар юкка сыгып бара. Димәк, бер әдәби тел булуы ул бик мөһим халык өчен. Мин ни дип уйлайм инде, теге менә бәхәстәр бездә лә бара, әйбит. Бер әдәби тел кирәк. Ул берләштерә халыкты. Ул берләштерә. Ул бит инде, мәсәлән, инглизләрдә алып карайык. 16нчы буаттагы тел менән бүген һөйләшәләр һәм язалар. Шул ук вакытта уларның береһенең дә бәлки һөйләше тура килмәйдер. Шулай бит инде. Хәзер менә шулай теге тел үсә бит инде. Тел ул теге тере организм. Яки немецләрдә алып карайык. Казактар хатта бүген диалектларын бөтереп баралар, юкка сыгып бара. Чөнки уларның диалектлары үзенчәлекләре югалып бара. Безнең башкорт теленә килгәндә. Менә безнең башкорт теленә килгәндә шулай ук. Менә Новосибирскидан Уртигешев Николай дигән галимде, ул экспериментатор. Мин сакырып үземнең коллегаларым менән башкорт һөйләшләрен һәм диалектларын яздырга ибәрдем. Ул МРТ метод менән, теге магнитно-резонансный томография бит инде, шул ысул менән өйрәнә телләрне һәм диалектларны. Уны ибәрдек һәм ул кайттыла әйтә бит инде. Фирдаус апай, мне так хочется даже плакать, потому что, а в чем дело? Исчезает ваша «с». Менә башкорт теленең үзенчәлекләренең бере булган «с», әйбит. Юкка сыгу, әлбәттә, ул уның өчен ул әйтәһең югалып бара ди. Ул нинди һөйләш нигезендә тикшергән? Дим һөйләше нигезендә. То есть безнең әдәби телдәге «с» югалмай. Бар ул. Әмма дим һөйләшендә ана шул «с» бит һүз башында. Менә без «хыйыр» дип әйтәбез икән әдәби телдә һәм башка безнең һөйләштәрдә. Улар бит «сыйыр» ди, «савам», «сарык». Менә ошо «с» өне хәзер әдәби тел йогынтыһы аркаһында юкка сыгып бара. Инде әйтәйек, менә безнең башкорт теленең төньяк көнбайыш диалектын алып карасак, унда түбәнге агыйдел һөйләше бар. Менә шул түбәнге агыйдел һөйләшендә, мәсәлән, «з» өне шул тиклем киң таралган булган. Менә улар бер вакытта ла беркем дә базы дип әйтмәгән. Теге елга бар бит инде. Базы, бызау, кызыл дигән өндәр менә һөйләшкәндәр. Һәм уны татар һәм безнең диалектологлар теркәп калдырган һәм теркәйдәр. Әмма һуңгы елларда, һуңгы әйтәйек бер 10 бәлки елдар инде, ана шул үзенчәлек юкка сыгып бара. Ни өчен? Чөнки татар әдәби телен укыйдар улар, әйбит. Бу әдәби телнең йогынтыһы. Йогынтыһы. Ягъни безнең әдәби телнең йогынтыһы менә башкорт һөйләшләренә йогынты яһап әдәбиләшкән.
Урысы, шулай әйтәйек, менә Силәбе башкортларын алһак, улар бит инде безнең, һезнең дип һөйләй торганнар. Ана шулда бөтеп бара әдәби тел йогынтыгында. Әмма уларда әле яхшырак хаклана, чөнки уларда бит укыту урыс телендә бара. Әдәби тел укытылмай уларда. Шул сәбәпле улар теге урыслаша, но әмма шул ук вакытта теге үзенчәлекләрне хаклайдар. Фирдәүс Камалетдиновна, бына ошо диалектлардагы үзенчәлекләрнең юкка сыга баруы ул нимәгә килтерү ихтимал? Дисең, айрымдарды борсуга һала. Әйе, диалектларны менә ул бетерүгә яки юкка сыгарга ярамай. Чөнки беренчедән ул байлык. Безнең әдәби телебез кайдандыр нимәлер алып яшәргә тиеш бит инде. Шул ук әйтәйек, менә безнең кайһы бер һүзләребез әдәби телгә ингән, бит, һөйләшләрнең. Кайберәүләре юк. Мин хәтта уйлайм, мәсәлән, менә безнең әсәй һүзе ингән әдәби телгә. Әмма шул ук вакытта башкортның бик күбе инәйти. Һәм әйтәйек, өстән бер өлеш дип әйтәйек, әне яки әнәйти, мәсәлән, хәтта теге Төньяк-Көнбайыш кына түгел, мәсәлән, Көйүргәзе районында, мәсәлән, ана шул ук Тамараны алып карайык әле, улар бит әнәйтеп һөйләй. Бул нимә турында һөйләй? Менә байытыр өчен мөмкинчелекләр бар дип әйтергә теләйм. Әлбәттә норма булырга тиеш. Чөнки норма ул теге укыту теле, язу теле, ул шул әйтәйек теге иҗат теле бит инде, шулай бит. Әдәби комарткалар, китапларыбыз барында әдәби телдә басыла. Әлбәттә әдәби телдә. Шул ук вакытта әйтәйек теге ниндидер язучы туган ягының әйтәйек үзенчәлекләрен, телен күрһәтер өчен, шул якның мөхитен күрһәтер өчен, ул әлбәттә туган ягның һөйләшен дә куллана. Һәм дөйм алганда, менә бүгенге көндә бөтә телдәр дә әдәби телгә алалар диалектлардан, язма комарткы теленнән материал һәм шулай итеп телләрен байыта. Ул безнең генә түгел, илдә бөтә дөньяла шулай. Шуга әлбәттә диалект һәм һөйләшләрне хакларга кирәк. Но ул бик теге мөмкин дә түгел. Чөнки теге объектив процесс бит инде укыту. Элек безнең теге бер өлеш кенә җәмгыятебезнең укыган, шулай бит инде. Бүген biz бөтәбез укыйбыз. Шул сәбәпле ана шул мәктәп, балалар бакса артабан теге вуз һәм башка теге радио, телевидение бөтәһеләр безнең телебезгә әдәби тел аша йогынты яһай. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, бик кызыклы фикерләр яңгыраны. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла филология фәннәре докторы профессор Фирдәүс Хисаметдинова булды. Игътибарыгызга рәхмәт, һау булыгыз.